башлайсыз. Күзләрегез йомылды, күз кабаклары аурайды, йокыга киттегез, йокыга киттегез. Бик шәп. Бик яхшы. Сез төш күрәсез. Сезнең кашыгызда бик зур гына бер өстәл, һәм инде өстәлнең нәкъ уртасында кырына кадәр салкын аракы белән тутырылган стакан тора. Сезнең аңа исегез дә китми. Сез йоклыйсыз. Исем китми. Сезнең исегез китми. Сез йоклыйсыз. Сез йоклыйсыз. Һәм инде сиңа карамыйсыз да. Карамыйм да. Сез аңа кулны сузмыйсыз. Сузмыйм да. Бик яхшы. Нәрсәгә аңа кулны сузарга? Минем бит куен кисәсендә нәкъ шундый граненый стакан бар. Ничек инде? Мин бит сезгә икенче стакан турында бер сүз дә әйтмәдем. Доктор, сез нәрсә инде? Үз төшемә стакан да алып кыра дип уйлыйсызмы? Так, отвлекаться итмәскә, йокларга. Сезнең ул стаканны да күрәсегез дә килми. Күрәсем дә килми. Бик яхшы. Нәрсәгә миңа аны күрергә? Мин бит аны наощупь табам, кул белән. Менә шул стаканны тартып чыгарам да, доктор. Авызыма якынайтам. Сезнең авызыгыз ачылмый. Алайса согыша торган трубка белән борынга. Сезнең борын тыгылган, сездә грипп. Алайса колакка, доктор. Колакка китерә алмыйсыз. Чөнки сездә кулагыз калтыр килә. Алайса зуррактыр балам. Вырдыр проводныйган. Шуны белән салам. Бу вакытта сезнең кулыгыз кисәккә таш шикелле авырая да. Сез стаканны күтәреп тора алмый башлыйсыз һәм ул аска табаша. Аны сол кул тотып ала, доктор. Сол кулда тотып аламый, ул да нәкъ уң кул шикелле таш шикелле каткан. Юк, доктор, ул катмаган. Мин сәгатьне салдым. Ул җиңелрәк. Бу вакытта сезгә бик эссе була башлый. Сезнең кулыгыз тирли һәм стакан идәнгә төшеп китә, чәлпрәмә булып чәчелә. Аракы идән буенча түгелә. Без аны җалыйбыз, доктор. Җалыйбыз. Юк. Анда идән пышрак, анда микроблар, спид, туберкулез, палычкалар әле. Аллаһка шөкер, аракы барысында дезинфекциялый. Җалыйбыз. Бу аракы бик начар. Паленый аракы. Аллаһка шөкер, паленый икәнен белмим. Шуңа күрә аппетит та бозылмый. Бу аракы беләсең, метиловый спирттан ясалган. Метиловый спиртны эчкән кешенең 99% сукрая. Һәммәне ул бәхетле бердән 1%. Кеше аракыны идәннән җалый, аңа пычак та булмый. Бу вакытта сезнең телегезгә шырпы кадала. Һәм сезнең телегез үлекләп шишә башлый, авызга сыймый башлый. Һәм беләсезме, сезнең яңа кем килә? Кем, доктор? Кем килә? Үзе ике мөгезле, туяклы, койрыклы һәм кулына зур таба тоткан. Бу күрше Хәмит ит чабышы. Эштә кайтып бара. О һәрвакыт эштә кайтканда, ни дигез, халат ясарга дип туяклары белән койрык алып кайта. Килегез. Әмінә теге ике мөгезе каян килгән? Анысын доктор хатırımdan сорагыз инде. Анысын мин белмим. Булды! Җитте монда медицинаның кеше җитми. Бер дигәч уянасыз. Ике дигәч күзләрегезне ачасыз. Бер! Туктагыз, доктор, туктагыз. Монда каян тагын бер бутылка барга тиеши. Тиме алсы минеке. Доктор. Гомердә дуңгыз ашаган юк. Доктор. Сукрайдым, доктор. Сукраймадыгыз, мин бит әле ике димәдем. Игътибарлырак булыгыз. Ике. Üç. Ben sukraydım, doktor. Dört.
Bir açılmay. Açılmay doktor. Aytdım ben sizge tük arakın metili spirttan deyip. Hem metili spirt nişke kişi sokraya. Doktor, kurtarın. Sokrayla beni görmeyeyim. Gittik hadi Akuliska varamız. Akuliska. Akuliska. Ne bunlar? İşte gitti mi işe cidası? Doktor.